исәнмесез, эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Районда зур үзгәрешләр, Тимур Нугуманов Әлмәт районы башлыгы вәкаләтләрен өстеннән төшерде. Иң яхшы кардиохирург Әлмәттән Бөтен Россия конкурсының нәтиҗәләрен Краснодар краенда бүләкләү тантанасында игълан иттеләр. Лениногорскида беренче лига старт алды. Бу проект социаль актив һәм талантлы яшьләрне районның һәм республиканың иҗтимагый тормышына җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Тимур Нугуманов Әлмәт районы башлыгы вәкаләтләрен өстеннән төшерде. Депутатлар район советының 46-нчы чираттан тыш сессиясында аның отставкасы өчен тавыш бирде. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов имзалаган указ нигезендә Тимур Нугуманов Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе итеп билгеләнә. Моннан тыш Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе дә вазифасыннан китте. Бу вазифаны хәзер Гүзәл Хәбетдинова башкарачак. Ул Әлмәттә туып үскән, озак вакытлар нефть тармагы предприятиесендә җитәкче булып эшли. Һәм бу өлкәдә хезмәт итеп Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы исемен ала. Алга таба район башкарма комитеты җитәкчесенә конкурс тәмамлангач, ул район башлыгы вазифасын биләячәк. Әлмәт районында кискен респиратор вирус инфекциясе һәм грипп белән авыручылар саны 2023 елның шушы чорыннан артмый. Профилактиканың иң нәтиҗәле ысулы вакцинация ди табиблар. Көз башыннан шәһәрнең барлык медицина учрежденияләренә дә вакцина кайтарыла. Яшәү урыны буенча поликлиникада яки эш урынында прививка ясатырга мөмкин. Иң мәкерлесе грипп, ул авыр уза, тән температурасы 39 һәм хәтта 40 градуска кадәр күтәрелергә мөмкин. Моңа өстә баш, буыннар һәм мускуллар авыртуы, йөткерү, күкрәк читлеге авыртуы, тымау, тамак авыртуы, конъюнктивит. Дәвалануны беренче билгеләрдән үк башларга кирәк. Грипп опасен своими. Грипп үзенең өздөгүләре белән куркыныч, үзәк нерв системасы, йөрәк кан тамырлары системасы, сидек бүлеп чыгару системасы зарарлана. Ягъни кичергән авырулардан соң теләсә нинди органнар һәм системалар зарарланырга мөмкин. Авырудан саклану өчен профилактикалау турында истә тотарга кирәк. Белгечләр вакцинацияны иң нәтиҗәле чара дип саный. Именно вакцина защищает от осложнений. Нәкъ менә вакцина өзлегүләрдән, үлемнәрдән саклый, шулай ук ул авыруның дәвамлылыгын да киметә. Прививка ясалган кешеләр кагыйдә буларак җиңел формада авырыйлар. Көз башыннан вакцина шәһәрнең барлык дәвалау учрежденияларына да кайтарыла. Прививка ясату өчен каршы күрсәтмәләр юк диярлек. Аны 6 айдан алып балаларга ясарга мөмкин. Яшәү урыны буенча поликлиникада яки хәтта эштә дә прививка ясатырга була. Моның өчен предприятиегә медицина бригадасын чакырырга кирәк. Күчмә лаборатория килсен өчен хезмәткәрләр саны 10ннан да ким булмаска тиеш. Әлмәтле ил буенча иң яхшы кардиохирург исеменә лаек булды. Бөтен Россия конкурсына нәтиҗәләрне Краснодар краенда бүләкләү тантанасында ясадылар. Бу табибның беренче җиңүе түгел, узган ел ул шулай үз номинациясында лидер булды. Внимание! Победителем номинации «Лучший кардиохирург» становится Дамир Гусманов, город Альметьевск. Дамир, это вы! Посмотрите, какое чудо! Яңа Кәшир авылында әби-бабаларыбыздан калган йола гадәтне кабат искә төшерделәр. Хатын-кызлар каз йолкыды, халкыбызның яраткан җырларын җырлап, күңелле, истәлекле мизгелләр кичерделәр. Каз өмәсендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Канаты каз була, ир канаты каз була. Халкыбызның үзенчәлекле йоласы Сәгъдәтовлар йортында үтте. Гаиләдә аны менә инде 8нче ел бик матур итеп оештыралар. 50 коштан башлаган булганнар, быел 300-не үстергәннәр. 21 көнлекләрне алабыз, алар инде әзрәк ышанычлырак бит инде, ни дисәң дә. Әзрәк инде беренче шулана утарда асрыйбыз, аннан инде су буена төшеп китәбез. Җәй буе инде шул су буенда инде. Мамыкны шундук сортларга айыралар, бер өлешен мендәр өчен калдыралар, яраксызын читкә җыялар. Каз өмәләре салкыннар урнашкач ноябрьнең 2нче яртысында башлана. Каз өмәсе күңелле үтте, барлыгы 140тан артык каз чистарттылар. Шулай ук бу көнне бай бәйрәм табыны әзерләнде. Бәйрәмнең кызыклы мизгеле казларны чистартканнан соң кауриларын сибеп йөрү. Бу киләсе ел яхшы казлар китерсен өчен генә түгел, гомумән уңышлы ел булсын өчен дә.
Әлмәтнең блогер әниләре юл хәрәкәте иминлеге өчен социаль челтәрләрдә язылучылар көн сайын күзәтеп барган 10 хатын-кыз, автоинспекторлар һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе хезмәткәрләре белән очраштылар. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча юлны кичкәндә телефонга карарга ярамый. Мондый гамәлнең бәясе кеше гомере булырга мөмкин. Юлда куркынычсызлык турында сөйләшергә кулларыннан телефоннарын бер дә төшермәүчеләрне чакырдылар. 10 блогер, 10 әни юл хәрәкәте кагыйдәләре турында үзләренең язылучыларына искә төшерделәр. Шуңа күрә юл кагыйдәләре турында сөйләүче автоинспекторларны һәм юл хәрәкәте иминлеген профилактикалау бүлеге хезмәткәрләрен тыңлап кына калмадылар, бер юлы 10 телефон камерасына төшереп бардылар. Аннары танышу түгәрәк өстәл форматына күчте. У меня 3 мальчиков, я также и водитель. Миндә 3 малай, мин үзем машина йөртүче. Балаларыма сәламәт яшәү рәвеше турында сөйләргә яратам һәм ни өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү мөһим. Әниләр сүзләренчә, алар балаларын үз үрнәгендә юлны дөрес кичәргә, яктылык кайтаручы элементлардан файдаланырга, светофор сигналын игътибар белән күзәтергә өйрәтәләр. Я мама, которая сама езжу за рулем. Мин үзем руль артында йөрүче әни, без светофорда басып торганда төрле ситуацияларны күреп фикер алышабыз. Юл хәрәкәте кагыйдәләре темасына күп сөйләшәбез һәм безнең гаилә аларны үти. Кемнеңдер 2, кемнеңдер 3, ә Жанна Портнованың 5 баласы бар. Күп балалы әни сөйләве буенча, аның балалары кагыйдәләрне үзләре үтәүдән тыш, башкаларның хукук бузуларын күргәндә дәшмичә калмаячаклар. Недавно тоже мы ехали с фигурным катанием со средней дочерью. Күптән түгел генә без уртанчы кызыбыз белән фигуралы шуудан кайтып килгәндә, ул әти, нигә син сары төскә уздың дип сорады. Нәтиҗәдә ул башка светофорга караган булган, әтисе кагыйдәләр буенча уза. Очрашу балалар бакчасында узганлыктан блогерларга уйнарга тәкъдим иттеләр. Сораулар җитди иде, катнашучылар юл куркынычсызлыгы һәм транспорт буенча төп терминнарны аңлаттылар. Поезд. Самолет. Что это вместе, да? Самолета и поезда. Нет. Как называется? Аэроэкспресс. Мондый форматта шәһәр халкына кагыйдәләрне үтәү турында беренче тапкыр искә төшерделәр. Оештыручылар сүзләренчә, бу бөтен республика өчен дә яңа ысул. Люди оказались очень хорошо осведомлены в этой теме, что очень радует, конечно. Кешеләр бу темадан бик яхшы хәбәрдар булып чыкты. Бу бик сөендерә, әмма кайбер моментлар алар өчен дә яңалык булды. Алар үзләренең дөньяга карашларын киңәйттеләр һәм бу белемнәрне балаларга җиткерәчәкләр һәм тирә-юньдәгеләргә дә. Быел Әлмәт районы юлларында 8 бала зыян күргән, бәхеткә вафат булучылар юк. Бала өйдән чыгып киткәндә әнидән юл йөрү кагыйдәсе турында гади искә төшерү, балалар бакчасында яки мәктәптә дәресләр алу юлдагы хәвефләрдән саклый ала. 20 төбәк телекомпаниясын узып, ЮВТ-24 мәгълүмати программасы республикада иң яхшысы булды. Мондый карарны жюри Түбән Камада узган 4-нче Камский Брест телефестивалендә кабул итте. 2 көн дәвамында журналистлар тәҗрибәләре белән уртаклаштылар һәм Татарстан ДТРК һәм Татмедиа хезмәткәрләреннән мастер-класслар алдылар. Номинация «Информационная программа» ЮВТ-24 город Альметьевск. Вы теперь моя команда, действительно. Сез хәзер минем команда, мин сезнең нинди дәрәҗәгә ирешә алуыгызны, ничек эшли алуыгызны күрәм. Бу бүләк миңа нинди шәп кешеләр белән эшләячәгемне күрсәтте. Лениногорскида беренче лига старт алды. Бу проект социаль актив һәм талантлы яшьләрне районның һәм республиканың иҗтимагый тормышына җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Беренче лига Лениногорск фестивале 6-нчы тапкыр үткәрелә. Катнашучылар беренче һәм икенче курс укучылары. Проектның максаты аларны шәһәр студентлар берлегенә җәлеп итү. 17 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр оештыручылар Лениногорск уку йортлары буенча йөрделәр. Программа һәм аның яшьләргә ничек ярдәм итә алуы турында сөйләделәр. Беренчесендә балалар 4 төркемгә бүленеп команда туплау уеннары үттеләр.
Олда катнашучыларны кызыклы лекциялар, түрлі активлыклар, фотосессиялар һәм күп кенә файдалы аралашулар һәм яңа танышулар көтә. Балалар нейрошелтәрләрне кулланганда фантазияны ничек үстерергә һәм өстәл уеннары ярдәмендә креативлыкны ничек арттырырга икәнен беләчәкләр. Һәм әлбәттә спикерлар Лениногорск студентлар лигасы һәм Дус яшьләр берләшмәсенә эләгү усуллары турында сөйләячәкләр. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.